Сезме, нахак сүзләр ишетү, бик рәнҗетә кеше күңелен. Белеп сөйлә зинһар сүзләреңне, ишетүе җиңел түгел. Бер син генә түгел, Раббыбыз бар. Барысына да түзә әлегә. Син бу җирдә кунак кына әле. Килмәгәнсең җиргә, мәңгегә. Сүзләреңне уйлап кына сөйлә. Дөрес булмаса, ачма авызың. Булай да бит гомер кыска гына. Башкарма син эшнең явызын. Явыз булма, дошман булма җирдә. Изге булсын кылган ниятләр. Шул чагында сине хөрмәт итеп, алларыңда башын иәрләр. Автор Гөлнур Галимова.